Huşlaşma, huşlaşma, huşlaşma. Kullarını alma kolumdan ikev birge. Otlap barıyıq əli manzaralı turmuş yolundan. Atnаны жырлы биюлі итірге тұрышық. Біз сізні музыкаль шығарылыш қорарға шақырамыз. Саулармысыз, құрметлілеріміз. Бұл жырның неге bağışlanғанын сіз тапшыру davamında anlarsınız. Әйтәләр бит, эш ул икенче үй ди. Бу күпмедер дәрәҗәдә бәлки баналь әйбердер, әмма ләкин минем өчен эш урыны, университет иң кадерле урыннарның берсе. Менә нәкъ шушы җирдән безнең районыбызның тарихы башлана. Үзенең картиналарын рәссам Анатолий Холок иҗатын, Коръән язмаларын һәм 15-нче гасыр рәссамы Мөхәммәд Сиях Калам иҗаты белән илһамланып ясыйм. Бүген без төрек рәссамы Эргин Инан күргәзмәсендә. Россия империясы шикләренең ышанычлы форпосты булган Ширмешән ныгытмасын безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Сәяхәттән соң хезмәттәшебез Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямовның ныгытмага багышлап шигырь язуы билгеле булды. Хәзерге минутларда ныгытманы да күрә алачаксыз, шигырен дә ишетерсез. Пугач явы узган безнең якта. Ата-баба ирек даулаган. 2,5 гасыр вакыт үткәч, бу хәлләрдән бек аз сакланган. Ширмешәндә Пугач өемнәре жансыз шахид булып калыккан. Хәтер генә үпкәләгән сыман акырын-акырын китә халыктан. Пугач безне азатлыкка дәшеп, хөр тормышка өндәп кузгаткан. Билгесез өн миңа дәшә сыман. 2,5 гасыр узгачтан. Пугач килгән, киткән Ширмешәннән. Тарих шулай җайга салына. Бу шигырьне яздым, кунакханә якын булгач, Пугач балына. Ирек өчен шәһид киткәннәргә Аллаһ рәхмәтләре киңдер ул. Тынгы бирми йөргән төнге рух, Пугач рухы. Синдер ул. Безнең Ширмешән районыбызның дан тоткан җирендә басып торабыз. Бу безнең Ширмешән ныгытмасы дип атала. Урысча инде Черемшанская крепость диләр аңа. Менә нәкъ шушы җирдән безнең районыбызның тарихы башлана. Андый ныгытмага менеп төшкәч, һич шиксез сөенештәнме, куаныштанмы тамагыша ашышлар килә башлыйдыр. Бүген тавык рулет әзерләрбез. Аның рецептлары киләсе минутларда. Biz ise tavuk yanına nindi garnir turu kilüğünü әйтербез. Аш бүлмәсендә нинди ризык бар, алар барысы да тавык янына туры килә. Бәрәңге яшелчәләрдән башлап төрле ярмаларга кадәр дияр кайберәүләр. Әмма дөрес тукланучылар тавык янына яшелчәләрдән кукуруз, брокколи кәбестә ярмалардан карабудай туры килер дип әйтер. Кыскасы, әзерләүе сезнең эш, безнең эш файдалы мәгълүмат җиткерү. Сәмсез, бүген біз тауық рулеті ясыйбыз. Аның ішлігі үшін шпинат, сыр алабыз. Гарнир үшін қарабудай анынан тықмаш, ешілшелер. Тауық түшкәсін ішкәртәбіз, шулай тұрып. Чүкіш ярдәмендә біз аңа форма беребез, йомшартабыз. Пленка бізге тауық итен форма тутырга ярдәм итә. Хәзер итебезне эшлекләрен алабыз. Аның өчен безгә шпинат кирәк була и сыр. Хәзер итебезне тузлыйбыз, бер эшләйбез азрак кына. Шпинатны свежен алсак та була и катырылган алсак та була. Без хәзерге вакытта катырылган шпинатны алабыз. Хәзер без моңар форма бирәбез. Хәзер без рулетебезне печка куябыз. Аның өчен безгә 200 градус 15 минут вакыт таләп ителә. Рулетебезне куйдык печкага. Хәзер без гарнир ясыйбыз. Яшелчәләрне турыйбыз. Аның өчен безгә борыч кирәк була. 20-30 грамм. Таш кабак. Анда 20-30 грамм турыйбыз.
Hadi sildiri alabız. Sarımsak salabız. Hazır yeşilçilerimizge özümüzün tıkmaşımızı salabız. Tıkmaşımızga soya soğusu salabız. Azraqqına. Garnirimiz hazır. Tavuğumuz da hazır. Tavuğumuzu mişten alabız. Ruletimizni kesemiz de tabanğa шығарға hazırlayız. Соусымызға біздің петрушка, базилик, кедровая орешка, шундан соң сыр кіре, қаты сырлардан и зәйтүн майы. Һәм бұл біздің кептірілген зәйтүнлер, шулардан безейбіз. Біздің ризығыбыз әзір, ашларығыз тәмлі болсын. Шушы рецептларға қорап, Ошы-ошы тозары бітті менде. Нәк ашаған кібік болды, рахмет. Ашағаш саф хаваға шығып керек. Күзні һәр кіші өзінше қабыл ете. Кімдір алтын сары төскә күмілген бұл вақытқа сүйіне. Бойларда өзіне илхам күш ала, әйкіншілер күзлерде мұңайып қала. Сен мұңайып қалушылардан ма? Күзлерде сен мұйық мәлі. Бүгін менім жырлай тұрған күнім нешін екен білесің діреймі. Менім үшін стакандағы су йортылашқына буш болса да, яки тулы болса да, ол әр вақыт тулы, ең мұхимі. Аңладың ма? Аңладым. Менә шундыйлар үшін бір кеңеш сары төскә бай болған ел фасылын тағын да ямләндіріп жибәрәшәк. Күз хисләргә, жанны айқардай кишерешләргә байшыңа бойда шигырьләр күңелгә үтеп керәшәк. Киләсе видеозма барышында нинди шигырь исегезгә төшәр икән? Хисләргә бирелә идек без. Havalarda kır kozlarının tuğan яктан ayrılу мыңа. Урманнарга инде күстүсү инген. Шулай да жай бизекләренә бай күлмәген алыштырырга ашыкмый әле кыз сулу. Кояшның тымызык җылысына сыйынып, яшел төсен сакларга омтыла. Әмма күз инде. Җылысы булса да сирәк, шуар яктылыгы да бик тиз җуелучан. Сабыр матурлык бу. Түземлеккә өнди торган нуры бар әлеге фасылның. Әнә, тау битләренә сибелеп үскән агачлар, үләннәр яңа язга кадәр дип тыйнак кына саубуллаша. Өй кыегындагы шыпчыклары салкын кышларга кадәр кояшка кинәнеп калык дип серләшә, күзләрне камаштырырдай балан агачын күзәтә. Ә урман исә бу чорда аеруча купшы. Күпне күргән кайын агачлары яфраклары талгын җилдә саубуллашу җырын кили. Түзнаратлар салкыннарга исе китмәслеген белгәнгә мәгърур басып әйләнә тирәне барлый сыман. Аяк астында беренче карашка әллә ни игътибар ителмәгән эреле-ваклы куаклары, җәен шау чәчкәле үләннәре дә килер язларга өмет үзми кышка күчәргә хәзерләнә. Һавасы иркен, рәхәт, зыңлап торган ниндидер бер рәхәтлек, муллык хисе өсти торган манзара. Шушы гүзәллек Ишар кышларның бар саубуллашу мыңа бер сүзгә сыя. Күз. Күзләр моң су димә миңа. Дәвам итик малмас. Әйдә, эшне дәвам итик. Біліп ки сәхифәсендә бүген мода өлкәсендә тагын бер танылган шәхесне искә алырбыз. Ул Ивсен Лоран. Сиңа бу исем танышмы? Ничек сөйгәнеңне аңладым. Біліп ки сәхифәсе әлбәттә таныш. Без бит аның белән дуслар. Аның бірінші коллекциясы рус сарафаннары белән илһамланып барлыкка килә. Мондый барылышны беркем көтми, ни өчен икәнен Лилия Гыйззатуллина сөйләп бирер. Чөнки аның әзерлеге Ивсен Лораннан бер дә ким түгел. Исәнсез.
Киім хатын-кыз шәхесенә буйсынырга тиеш, киресенчә түгел. Бу танылган дизайнер, модельер Ив Сен-Лоран сүзләре. Бүген сәхифәне аның иҗатына багышлыйм. Ул мода дөньясында мөһим һәм шул вакытта каршылыклы шәхес. Ив Сен-Лоран талантлы дизайнер гына түгел, мода өлкәсенә бик күп яңалыклар керткен шәхестә. Аны үз вакытының даһие дип атыйлар. Шуңа күрә мода яратучылар гына түгел, танылган дизайнер, модельерлар да стиль буенча аның киңәшләренә колак сала. Алар белән бүген мин дә уртаклашырмын. Әлегә Ив Сен-Лоран мода йортының тарихына күз салыйк. Ул үз исемендәге мода йортын булдыра. Хатын-кызлар модасына биек кунышлы итекләр, смокинг кебек ир-атлар гардеробы элементларын кертә. Ив Сен-Лоранның карьерасы 50-нче еллар азагында башлана. Шулай да мода дөньясында уңышлары соңрак килә. Ив Сен-Лоран Алжирның Оран шәһәрендә туа. Булачак модельер туган шәһәрендә колледжда, соңыннан лицейда белем ала. 8 яшеннән рәсем ясый. 11 яшеннән театр белән кызыксына башлый. Курчакларга иске чүпрәкләрдән киемнәр тегә, декорациялар ясый. 17 яшендә ул Парижга күченеп килә, рәсем курсларында укый. Шул елны иҗади уңышка ирешә. Аның кечкенә кара күлмәге зур бәйгедә премиягә лаек була. 19 яшендә Ив Сен-Лоран Кристиан Диор мода йортында эшли башлый. Танылган дизайнерның ассистенты була. 1957 елда модельерның вафатыннан соң мода йортының сәнгать җитәкчесе итеп билгеләнә. 1 елдан соң үзенең күлмәкләр коллекциясын тәкъдим итә. 1959 елда берничә модель белән Мәскәүгә килә. Беренче тапкыр Мәскәү француз модасы белән таныша. Соңрак Ив Сен-Лоранның карашы үзгәрә. Ул Dior мода йортыннан китә һәм 1961 елны үз исемендәге мода йортын ача. Параллель рәвештә театраль рәссам булып эшли. Театр, балет, эстрада өчен костюмнар тегә. 80-нче елларда модельер авырый башлый. Иҗади карьерасын 1992 елда тәмамлый. Инде модельерның иң билгеле цитатларын барлык. Хатын-кыз өчен иң яхшы кием мәхәббәт. Анда бәхете булмаганнар өчен мин бар. Үз позициясын ул шулай аңлата. Аның киемнәре өченнән дә һәр хатын-кызга бәхет бүләк итәргә сәләтле. Ив Сен-Лоран хатын-кызларга шалбар кидерә. Аның коллекциялары бик күп каршылыклы фикерләр уята. Әллә тирәдәгеләр каршы булса да, яңа әйберләр уйлап чыгарга курыкмагыз ди ул. Гардероб ул тормыш рәвеше. Берничә модалы комплект алып туктап калу аз. Аны һәр вакыт күзәтеп тору кирәк. Кызыклы жакет күрәсез икән, алырга ашыгыз. Һәр вакыт стильле буласыгыз килсә, ул тормыш рәвешенә әйләнергә тиеш. Ике тапкыр киеп булмаган күз явын алырлык күлмәкне генә элегант дип атап була. Күлмәк бер генә көн яшәргә тиеш. Бер күлмәкне берничә бәйрәмгә кимәгез. Үзегезне яратасыз икән, мөһим вакыйгаларда һәр вакыт яңа киемнән булыгыз дип киңәш итә модельер. Хатын-кыз үзен һәр вакыт тәрбияләп торырга тиеш. Косметологка йөрегез, күп итеп чиста су эчегез, фитнес белән шөгыльләнегез. Тән матурлыгы сәламәтлекнең төп билгесе ди. Ив Сен-Лоран белән килешмичә мөмкин түгел. Хатын-кызга матур булу өчен кара свитер, кара итек һәм янәшәсендә яраткан ир-ат булу да җитә. Күзләрегез бәхетле икән, сезгә бернинди аксессуар да кирәк түгел ди. Саный Ив Сен-Лоран. 1966 елда дизайнер хатын-кызларга смокинг формасында күлмәк тәкъдим итә. Тамашачы шок хәлендә кала. Моңа җавап итеп Ив Сен-Лоран экспериментлардан курыкмаскан ди. Сезгә төбәлгән карашлардан да адреналин алып була ди ул. Бүгенгә менә шулар. Сәхифәне шулай ук Ив Сен-Лоран сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Хатын-кыз киемендә иң мөһиме хатын-кыз үзе. Модалы кием киюгенә аз, шәхес булу кирәк. Дизайнерның бу киңәшләрен истән чыгармасак иде. Мин сезнең белән саубуллашам, матур күзләр телим. Әткәй хатирәләрендә калды әкияти балачагым. Әкият Курчак театры шаулыгы гастрольләргә бара. Мәскәүдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясаячак. Казанда да бихисап чаралар узачак. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры октябрь аенда, ноябрь аеның башларында яңа премьералар әзерләнә. Алар белән һәр вакыттагыча мәдәни ярдәмчебез Идел Кыямов таныштырыр. Аңа сүз бирәбез. Исәнмесез мәдәният сөюче милләттәшләр. Мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны спектакльләрдән башлыйк. Әлмәт театрында күрсәтеләчәк спектакльләр турында. Микулайда Сарсас күл авылында япа-ялгыз гомер кичерүче Крәшен агайның бер җәйге иртәдән башлап икенче көннең таңына кадәр бер көне сурәтләнә. Аның гомерен, тормыш көнкүрешен, мәхәббәтен, дөньяга мөнәсәбәтен ачкан, алай гына да түгел, бөтен бер авылның язмышын эченә алган соңгы көне.
Тықрық. Балалары буй жеткен от көршілеріні тықрық қына түгіл, 16 яшында туған үпкә хис айырып тұра. Үсмір шақ кинәсі шул қадар күшлі ки, үлкәннәр ғашиқ яшьләрнең бәхтенә киртә булмакчы. Әмма қыз белән егетнең хәйләсе аталарының еллар айырып торган арасын бик тиз якынайта. Хатын кыз сабырлыгы, сынауларга дучар ителгән яралы язмышлар шатлыгын да, газабын да үзенә сыйдырган мәхәббәт. Зифа Кадырова әсәрләрендә урын алган темалар. Синсез килгән язлар спектакле язмыш тарафыннан бирелгән бер төрле сынауны ике хатын кызның төрлечә узуы турында бәян итә. Хәзер Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры спектакльләре турында. Илгиз Зәйнеев әсәре буенча куелган «Бәби» спектакле гаилә белән карау өчен күңелгә үтеп керә торган дулкынландыргыч тамаша. Бу гыйбрәтле әкият безне мәхәббәт һәм тугрылыкка, сабырлыкка, башкалар алдында җаваплылыкка бирелгән сүзеңдә торырга өйрәтә. Спектакль Татарстанның халык рәссамы, сынчы, агач уймалар остасы Әхсән Фәтхетдиновка багышлана. Биографик драма эссенең геройлары рәссам үзе һәм ияләр. Нәкъ менә алар тамашачыларны халык рәссамының уникаль һәм үзенчәлекле иҗаты белән таныштыра. Аның тормыш юлы турында сөйли. Концертлар турында. Пушкин исемендәге мәдәни үзәк Другой Толстой дип аталган иҗат кичәсенә чакыра. Концерт танылган язучы, шагыйрь һәм драматург Алексей Константинович Толстой иҗатына багышлана. 5 сентябрьдә аның тууына 205 ел тулды. Тамашачыларны бик бай һәм мавыктыргыч программа көтә. Ял көннәрендә Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концертлар залында Денис Мацуев «У друзей» дип аталган 10-нчы музыкаль фестиваль уңаеннан концерт оештырыла. Бу Татарстан Республикасы Дәүләт Академия симфоник оркестрының сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты профессор Александр Сладковский һәм күренекле пианист Россиянең халык артисты Денис Мацуевның уртак проекты. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Бар дөньяны сөя торган, бер дустым бар эше катып көлә торган, бер дустым бар сүзе белән үзә торган, бер дустым бар мин тилегә түзә торган. Белмәсә дә җырлый торган, бер дустым бар белмәсә дә бии торган. Бер дустым бар сиремне белә торган, бер дустым бар җир җимертеп яши торган.
Her günü күрәсең төшемә. Алай юк мыни. Альберт белән ишрак күрешә башлагач, бүгенгә кадәр бер галим дә төшләрне ни өчен күрүебезне аңлатып бирә алмый. Зигмунд Фрейд төшләр ул безнең аңсыз рәвештә туган теләкләр дип аңлата иде, әмма ул теорияны соңрак кире кактылар. Тешләр турында сөйләшүебез юкка түгел, чөнки хәзер тешләр иленә, тешләр бакчасына сәяхәт итәрбез. Аның өчен бары тик Эрган Иннан күргәзмәсе шаһиты гына булу кирәк. Нинди генә төш күрсәк тә, иң мөһиманың барысын да яхшыга юрыйк. Үзенең картиналарын рәссам Анатолий Холок иҗатын, Коръән язмаларын һәм 15-нче гасыр рәссамы Мөхәммәд Сиях Калам иҗаты белән илһамланып ясыйм. Бүген без төрек рәссамы Эргин Инан күргәзмәсендә. Үзен укыткан профессорга хат язганда, аның күзенә бер бөҗәк чалына. Уенда шул бөҗәкне ясый, ә кулы хат яза. Әлеге җан иясе белән бәйле тема әнә шулай туа. Ә иллюзияны ул төсләр ярдәмендә булдыра. Эргин Инан картиналары төрле техникалар, материаллар, буяулар, чын барлык, фантастика, Азия һәм Европа катнашмасы. Ул кеше һәм әйләнә-тирә дөнья арасындагы мөнәсәбәтләрне күрсәтергә тели. İkona tekniğinin bütün yapısını, bütün... Мин иконалар ясау буенча дәресләр алдым. Беренче эшләрем аларга багышланды. Рембрандтның һәм башка рәссамнарның техникларын өйрәндем. Кулъязма, литография, гравюра. Бу технологияларны Мюнхендә үзләштердем. Бүгенге эшләрем нәкъ менә шул техникларга таянып ясалган картиналарым. Төрек рәссамы Эргин Инанның Казанга гына түгел, Россиягә да беренче килүе. Kazan'ı ben buraya gelmeden evvel Казан турында ишетеп белә идем, әмма аны шул кадәр матур шәһәр дип уйламыйдым. Эшләремдә мин еш кына искене яңада итеп тасвирларга яратам. Казан да менә шундый, яңа төзелешләр арасында иске архитектураны күрәбез. Аның эшләре Анкара, Истанбул, Мюнхен, Брэдфорд, Британия музейларында саклана. Һәм ниһаять, заманча сәнгать галереясында аның төшләр бакчасы дигән күргәзмәсен Казан тамашачысы да күрә алачак. İçimizi ısıtan duvarlardaki bu resimleri görmek... Бүген диварлардан әлеге картиналарны күрүебез белән без бәхетле. Алар салкын көзге көннәрдә җанны җылыта. Күбәләкләрнең гомере кыска, тик бу рәсемнәрдә алар әле озак яшәр. Рәссамның барлык эшләре безне уйланырга чакыра. Һәрберебез яшәү дәврендә үзгәрешләр кичерә. Барыбыз да җанындагы курчакны матур күбәләккә әйләндерә алсын иде. Бу күргәзмәгә килүчеләрне әлеге буяулар матурлыгы яңа эшләргә илһамландырсын иде. Күбәләкләр, шикерткәләр, коңгыз һәм башка бөҗәкләр. Төрек рәссамы Эргин Инан тарафыннан абстракт манерда ясалган бөҗәкләр дөньясы заманча сәнгать галереясында әле бер ай булачак. Зинһар өчен кермә төшләремә, Мин бүген- мин бит инде сине оныттым. Һәр заманның нәрсә? Мин бүген бөтен яраткан җырларымны синең башкаруыңда Ни ишетәчәкмен өчен икән дә аңлыйсыңдыр, тапшыру ахырында белерсез, җәмәгать. Һәр заманның үз каһарман, гүзәл затлары бар. Милләтенә тугры хезмәт итүче, үзгәрешләрдән курыкмаучы заманның якты йолдызы булган гүзәл затлар истә тотыла әлбәттә бу очракта. Заманда Син дә шундыйлардан. сәхифәсенең игътибар үзәгендә дә бүгенге көннең горурланырлык нәфис затлары. Чираттагы видеозма герое Лена Григорьева да сәләте белән битараф калдыра алмас безне. Мин бит инде оркестр артисты, ул фольклор ансамбль булгач, аның инструментлары да этник инструментлар күп булырга тиеш. Менә мин шуннан бирле җыя башладым. Менә бу кызыклы флейта нидә? Таиландтан кайткан дип әйттеләр ахрысы. Гомумән бик матур инструмент. Улыма укытучысы бүләк итте, ә мин үземә алдым. Бу зурна дип атала. Зурна? Аха, төрекләрнең алар бик матур уйныйлар анда. Мин аңа гашык булдым.
Алтынысын да Түркиядан алдым. Босы кавал деп атала. Мында ойнар үшін бик зур растяжка керек. Бармаклар белән. Әле монысын да уйнамыйм. Бусы менә безнең Нугай курай деп атала. Элекке заманда керәшен хатын кызларының традицион уен коралы булган. Булары минем авыз гармуннары. Бер бию куя башладык. Керәшен чабатасы. Сине дей әби иттереп дей, авыз гармуны белән чыгарсак ничек була дей. Син дей уйный алырсыңмы дей, биеп тә уйнап та. Мин әйтәм, әйдәгез тырышып карыйк. Шулай кибеттән алып кайттым мин. Барып алдым да бик кызык кына номер килеп чыкты, менә хәзер уйнап күрсәтәм шундагы шул көйне. Акарина. Бүтән славян халыкларында уйный торган корал. Татарларда ташсыбызгы дип атала. Көз, яфраклардан сырык без. Бу җырны да танығансыздыр. Алтын, кызыл, яшел. Нәкъ шул төсләргә буялды урманнарыбыз, бакчаларыбыз, ишек алларыбыз. Кояшлы, яңгырлы, җылы, салкын, җилле, тыныч, әйе, көзнең төсләре генә түгел, холкы да төрле. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкә. Әммәсенең көйендән утырып җибәрдем. Кипкән үләннәр катырылган җиләкләр белән чәйшкәндә, җәй искә төшә. Эх, җиләккә ешрак йөрисе иде, мәтрүшкәне дә күбрәк җыясы иде дип уфтанып куябыз. Шуннан да салкын вакытта үләне дә, җиләге дә бик кирәк.
иде дип уфтанмас үшін жайның бір күні қышны туйдыра деген мәқін листе тұтарға керек. Салқын тегенде тез генә аяққа басасын келе екен, біздің кеңешлерін тыңла. Салқын тегенде нәрсе ошарға ярамый. Бір уйласаң, мұнда шиклеулер булырга тиеш түгел дә кебек. Әйтәләр бит, кәйф булмаганда күңел төшкән ризык ашарга кирәк дип. Сез хәзер бик нык гаҗәпләнәчәксез. Әмма салқын тигәндә шулай ук кайбер ризыклардан һәм кайбер эчемлекләрдән туелып тору мәслихәт. Ашауга килгәндә, без әйтергә кирәк, беренче авыр дип әйтик инде, майлы әйберләрдән, кыздырылган әйберләрдән без җираграк булырга тиеш. Шул ук вакытта консерв без әйтик инде, русчалатыптыр, консервлы ябылган әйберләр, аннан соң инде төрле тызлы әйберләр, әше шундай әйберләрдән җираграк булырга тиеш дип әйтәсе килә. Булар барысы да салкын дигән вакытта инде, әйме? Әйе, булар инде салкын дигәнгә кагыла. Шул чиракта аларга мөмкин кадәр игътибар булырга тиеш. Ни өчен соң салкын дигәндә кахва эчәргә ярамый? Менә ярыймы, ярамыймы, без әле моны белмибез, менә шуңа күрә сездән җавап көтәбез. Әйе, кахва инде ул беләбез тәмле эчемлек. Аны күп кеше ярата, иртә белән аның белән эшкә киткәнче чыгып китәргә яраталар. Менә авыруга килгәндә җөрәк тибешедә еш тибә торган була. Кахва инде ул бу чиракта тагы да җөрәк тибешен арттыра һәм шул җөрәккә кан юлларына көч китерә дигән сүз. Шул вакытта аның әле кулланганда организмнан суны менә жидкость дибез инде кирәгеннән артык чыгаруга этәргеч булып торуында әйтеп үтәргә кирәк. Мондай салкын тию авыру белән авырганда ул вакытта инде Киресенчә, әйе, ул вакытта су эчләргә тиеш, ул булсын җылы сумы, төрле үләннәр беләнме. Шоколад конфетлары һәм шулай вакытта шикәр, аларның ни зыяны бар соң салкын дигәндә? Авыру кешенең инде ул күбрәк вирус инфекциясе була бит инде. Шушы микробларның тагында үсешенә һәм китерә һәм авыруның көчәюенә китерергә мөмкин. Безнең иммунитет турыдан-туры эшләргә тиеш һәм һәрбер авыру белән, бигрәк тә шушы салкын тию авыру белән дибез инде без, ул инде көрәшергә тиеш. Бу баллы әйберләр, шикәрле әйберләр, алар инде аңа комачау. Цитрусларга килгәндә, алар тамакта ялкын суны китереп чыгарга мөмкиннәр. Һәм тамакның шишүенә дип әйтик инде, кабаруына, отечность дип инде шундай әйбергә китереп чыгарып, һәм авыруның хәлен көчәйтергә мөмкиннәр, тагы да авырайтырга. Инде ул тизрәк терелер өчен шул вакытта комачаулый торган фруктларның шул вакытта ул сок булсынмы, башка төрле булсынмы, цитрустан эшләнгән комачаулый дип әйтер идем. Рәшит әфәнде, гомумиләштереп әйткәндә, авырган очракта безгә нәрсә кулланырга, нәрсә эчәргә кала? Эчә торган әйберләр безнең күп. Менә әйтик, безнең бар төрле үзебездә үсә торган клюква дибез инде. Шуның өстенә аннары бездә үсми торган имбирь дип менә андандырга ярамый. Аннан соң төрле шиповник дигәндә шуның ише кыры фруктлар кушылмасы. Һәм тагын инде шул сез әйткән безнең инде исемлеккә тагын берсен өстәргә кирәк, ул инде безнең гадәти тормышыбызда эчә торган гади су. Әйе. Ул да сезгә әлбәттә инде тизрәк аякка басырга, тизрәк терләргә ярдәм итәчәк. Татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар кабул ителә. Премиаль фонд шактый гына саллы 1 миллион сум. Чыгышлар проза, шигърият номинацияләрендә бәяләнәчәк.
яр шикләве гомумән юк. Гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә, димәк сез дә әле катнашырга өлгерәсез дигәнсез. Шуңа күрә үзегезнең төшерелгән видеоларыгызны һәм анкетагызны ТНВ Татар сүзе әйләндерелгән mail.ru почтасына җибәрегез. Тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Гаризалар килә торган арада бәйгегә килгән видеолардан үзекләр карап үтик. Копилкада тагын бер эшлек. Мин укырга кергәннән бирле гел эшлегә укым җәмәгать. Әйе, дөрес ишеттегез, гел эшлегә. Беләсегез килсә, гел эшлегә укып бирү җиңел түгел ул. Үзегез уйлап карагыз. Эшледән аз гына артка чигенсең, икеле көтеп тора. Аз гына алга китеп, дүртле. Ялгыш кына, бишле алып җибәрдеңме? Укытучылар. Менә бит, булдырасың. Ялкауланып кына йөрисең дип тагын тәңгәгә тияләр. Шуңа күрә иптәшләр, ныклы эшле позициясендә торуның авырлыгын беләбез. Тик укытучылар моны нигәдер аңламый. Алар ягыннан эшлегә укучыларга игътибар җитми. Әнә бит, икеле капчыкларын бастырып сүгәләр, әтиәниләрен мәктәпкә чакырталар. Җыелышларда да тәрбия сәгатьләрендә сүзгел алар турында гына бара. Әйтерсең, ялар икеле капчыклары түгел. Ниндидер бер милли геройлар. Дүртле бишлегә укучыларны без еллар буе мактау токтасында күрәбез. Аларны гел мактап, кадерле, бүләкләр генә биреп торалар. Безне эшлегә укучыларны искә алмыйлар. Әйтерсең, без дөньяда бөтенләй юк. Җәмгыять игътибарына да без гел читтә. Әнә бит, язучылар, шагыйрьләр дә дүртле бишлегә укучыны мактап, икелегә укучыны хурлап язалар. Эшлегә укучылар турында берәр төпле әсәр күргәнегез бармы сезнең? Җәмәгать, без эшлегә укучылар мондый хәл белән килешеп яшәргә тиеш түгелбез. Бу ситуацияны үзгәртер өчен мактау тактасына эшлегә укучыларның да сурәтләрен куярга кирәк. Аннары язучылар оешмасына эшлегә укучылар турында да әсәрләр иҗат итүне сорап, хат язарга кирәк булыр. Үзебезнең ветераннарны да онытмыйк. 10 ел мәктәптә эшлегә укыган, эшлегә укучы 8 бала үстергән, һәм хәзерге вакытта оныкларында шул рухта тәрбияләүче эшле бай ага Кимсетдиновны да онытып барабыз түгелме? Мин бу күркәм кешегә авылда һәйкәл куярга тәкъдим итәм. Шулай итеп, иптәшләр, безгә эшлегә укучыларның дәрәҗәсен күтәрү өчен армый-талмый эшләргә кирәк. Румыния татарлары 7-нче Корылтай Сабантуй фестивален оештырган. Бу Европадан килеп ирешкән яңалык. Дәрья сәхифәсендә Уфа, Оренбург, Ташкент шәһәрләреннән килеп ирешкән мәгълүматлар булыр. Алар белән Шиләбе, Пеше, Хура җиләге, Ташкентта да бар ди бит андый Хура җиләге. Алар белән Ләйсән Гайнуллина таныштырыр, аның үзенә сүз бирик. Рәхим ит, Ләйсән. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Үзбәкстан һөнәрчелеккә зур игътибар бирә. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге гызалары да искәрмә түгел. Татарстаннан ерак яшәсәләр дә, алар халкыбызның гореф-гадәтләрен, милли кәсепләрен саклап калуга үз өлешләрен кертә. Һәр атна сайын үзәк активистлары кул эшләнмәләре, дәресләр үткәрә. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге активистлары милли гореф-гадәтләрне һәм традицион һөнәрләрне саклап калуга үз өлешләрен кертеп кенә калмыйча, алар белән башка кешеләрне дә таныштыралар. Биредә алар катнашучыларның чигү, бәйләү күнекмәләрен арттыралар һәм хәтта бергәләп татар милли киемен дә тегәләр. Үткән мартта без зур курчакны 90 сантиметр озынлыгында күлмәк тегә башладык. Беренче кылып без эскиз ясадык, нинди күлмәк тегәбез, нинди фасонда, нинди материаллар туры килә. Аннан соң выкройкасын таярладылар кызлар. Безнең дәресләребездә без төрле китаплар белән танышабыз. Вот мин Казанда булдым, 8-нче съездның, аннан бик күп китаплар алып килдем. Шунда бик матур китап,
Бик кирәкле китап безнең дәресләребездә. Татар милли киемләр, калфаклар, ничек тегелә, выкройкалары, итекләре, читекләре. Бу беренчедән инде безнең татар милли киемләр аркалы без үзебезнең тарихны беләбез. Танышабыз. Безнең арабыздан балалар да килә. Менә шу Рәхан ханым алып барган кул эшләре түгәрәгендә катнаша башладым. Катнаша башлагач, миңа бик тә кызыклы булды бу. Чөнки безнең татар милли киемнәре, татар милләтебезнең хатын-кызларыбызның матур-матур киемнәре, анасын шу матур хаситәләрне мин аны күрдем дә хайран булдым башта. Аннан соң үзем тигәргә уйладым. Менә шу хаситәне мин бер ай тиктем. Мин шул кадәр сөенәм, йөргәнемә, шул кадәр сөенәм, шу кешеләр арасында матур-матур киемнәр, матур-матур нәрсәдер тигәргә өйрәнүем миңа үземә бик кирәк, күңелем өчен кирәк. Сабан туе, Татарстан көннәре, күргәзмәләр, әдәби кичәләр, үзәк оештырган барлык чараларда да алар үз эшләнмәләрен тәкъдим итәләр. Быел яз һәм җәйнең беренче яртысы салкын булды. Шуңа карамастан бал чыгару эше әле дә дәвам итә. Җәй ахыры эссе булгач, бал кортлары бик тырышып эшләгән. Умартачылык белән Садыковларның инде икенче буын вәкиле шөгыльләнә. Әхәт Тәлгатулы тәҗрибәле умартачы, 22 ел шөгыльләнә. Ул кече яшьтән әтисе белән умарталыкта. Әтием шул умартачы иде колхозда. Ул мине 6 яшьтән колхоз умарталыгына йөртте эшкә. Янында дымарны үрдереп торадыр. Йылы. Шагалар иде. Башкалардан аермалы буларак, бу ияларда татар исемнәре язылган. Бу хакта сорамыйча булдыра алмадык. Кызларымның исемнәре, аныкларның исемнәре бар. Барсыныкы да бар инде. Кияүләрнең исемнәре. Кемнең исеме язылган инде? Шуңа бал бирәм. Бал салуның 3нче зур дулкыны бара. Әле берничә ел элек кенә берәү дә сентябрьдә бал алып булыр дип уйламаста иде. Бу инде хәзер азакы баллар. Төрле шәшкәдән дә, көнбагыш бала дисәң дә була. Көнбагышныкы күбрәк инде монда. Монда безнең артта теге бекәши, зур мордовник, татарник шәшкәләре. Тәҗрибә белән осталык та килә. Шулай да бу гаилә кәсебе икән. Умартачылык ул әлбәттә күмәк хезмәт. Шикми бит аның әгәрдә шуларны ашмасам бал шикми. Һәр эшнең үз этабы бар. Бу вакытта һәр сәгать кадерле. Еллык хезмәтнең нәтиҗәсе бал чыгару мизгелләре. Бер ягыннан уже бал әзрәк чыкты. Буларны шулай әйләндерәм дә икенче яктан хәзер чыгарырга. Хош исле, татлы продуктны җыйганнан соң Садыковларның чираттагы зур эшләре. Татар халыгы ашы козылык ясау. Әхәт Тәлгатулы Садыков та миллилек мөхтәрият эшендә генә түгел, ә шөгылендә дә саклана. Күңел дәфтәренә чыккан хисләр. Уфада танылган баянчы Салават Әхсановның беренче шигырьләр җыентыгы дөнья күрде. Китапны тәкъдим итү чарасы Бөтен дөнья Татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллегендә оештырылган. Тулырак чираттагы видеозмада. Салават Әхсәнов күпкырлы талантка ия шәхес. Татар халкы аны баянчы, аккомпаниатор, автор башкаручы буларак белә. Җылы очрашуда Уфа татарлары милләттәшебезне яңа яктан ачты. Безнең бөек Илһам Шакиров, Фан Вали Әхметовлар белән бергә аларны гармон белән, баян белән җырлатып йөргән шәхес итеп беләбез. Әмма бүген инде без аның китабын да күрдек. Бөтен дөнья Татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллегенә шагыйрьләр, җырчылар, дуслар җыелды. Менә соңгы елларда инде иң мөһиме без аның белән очрашканда шигырь телендә сөйләшә башладык. Салават Җәмил улы күңелендә сыймаган моңнарын кулына каләм алды да шигырь итеп яза башлады. Китап туенда катнашучылар фикеренчә, Салават Әхсәнов үзенең шигырьләрендә таныш образлар, сюжетлар һәм метафоралар аша укучыга тирән фәлсәфә җиткерә белә. Күп шигырьләрне мин яратып укыдым электән инде, шулар җыелып килгәндер инде.
Шунан соң үзем концерт алып бара башладым бер вакытында. Шул шигырьләр, төрле шигырьләр мен көчәктән туган як турында шигырьләр, мәхәббәт турында шигырьләр инде. Бөтен табигатькә багышланган шигырьләр. Шулар инде җыелып бер 50-60 шигырь җыелгач инде мен шуны китап итеп чыгарга булдым инде. Күңел дәфтәреннән чыккан хисләр дип аталган китап туенда Салават Әхсәновның шигырьләре һәм халык җырлары яңгырады. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Bir odnağa җитәрлек энергия алыр өчен аны музыкадан, кинодан, спектакльдән, тәмле ризыклардан, сәяхәттән башларга кирәк. Күңел күтәрер өчен бихисап ысуллар бар. Күңел төшенкелегенә бирелү ысуллары да бар. Тик кайсы юлны сайлау ансы әлбәттә инде сезнең елмаеп, күтәрен кайф белән яшәү әлбәттә кешенең сәламәтлегенә уңайрак тәэсир итә. Шуңа күрә безнең киңәшне сакларсыз дип өметләнәбез. Елмаеп яшик һәм тапшыруның ал хәбәренә күз салыйк. Узган атна Казан Федераль университеты профессоры Әлфия Юсупова белән без ул укыган, хәзер инде үзе укыткан уку йорты буенча сәяхәт кылдык. Бүген сәяхәтебезне дәвам итәрбез. Профессор хезмәттәшебезгә ачылып, үз тормышыннан булган күп кенә вакыйгаларны бәян итә. Хезмәттәшебез Гөлчәчәк Баһавиевага сүз бирик. Андреевна Софиуллина җитәкчелегендә аспирантурага кердем. Һәм аспирантурага кергәч тә, ул 90-нчы еллар татар теленең яңадан теге шаулаган чоры һәм Фюрапа миңа бик кызыклы тема тәкъдим итте. Шушы темага аваздаш, әмма тарих белән бәйле. 19-нчы гасырда мөстәкыйль татар теле өйрәнүчеләр өчен русларга атап чыгарылган үзйөреткечләрен өйрәнергә бирде. 38 үзйөреткеч булган шундый. Демәк, русларга татар теле, татарларга рус теле өйрәтә торган разговорник, сөйләүлек, самоучитель, үзйөреткеч. Шунсын әйтергә кирәк, безнең китапханәнең сирәк китаплар бүлегендә алар сакланган. Мин шуларны өйрәнеп кандидатлык диссертациясе якладым. Диссертация яклаганнан соң, демәк 94-нчы елда якладым. Инде 2009-нчы елда мин докторлык диссертациясе якладым. Ансы шушы үзйөреткечләр белән бәйле, әмма тагын зурырак, күләмлерәк хезмәтләр татарча, русча, татарча сүзлекләр. Шушы күтәрелеш елларында 92-нче елда университетта яңа кафедра ачылды. Ул чит тел аудиториясында татар теле дип атала иде. Флора Андреевна Софиуллина яңа коллектив туплады һәм без шушы коллектив белән 2010 елга кадәр эшләдек һәм 11-нче елда инде Казан Федераль университеты оешкач без инде пединститут белән кушылып ул вакытта Татар дәүләт гуманитар педагогик университеты кушылып яңа кафедра оештырдык. Әмма Флора Андреевна традициялары анда да дәвам ителде. Бүгенге көндә инде мин әйттем, без гомуми тел белеме һәм туркология кафедрасы барыбер безнең укытучылар башка аудиторияда, чит аудиторияда татар теле укыту белән шөгыльләнә. Әйтәләр бит, эш ул икенче үй дип. Бу күпмедер дәрәҗәдә бәлки баналь әйбердер, әмма ләкин минем өчен эш урыны, университет иң кадерле урыннарның берсе. Казан дәүләт университеты, Казан Федераль университеты белән минем 40 еллык гомерем бәйләнгән. Башта студент, аннан аспирант, аннан укытучы булуның төрле этаплары, ассистент, өлкән укытучы, доцент, профессор, әле тагын шуның өстенә декан, башта декан урынбасары булып эшләдем бик озак еллар, 98-нче елдан алып 2008-нче елга кадәр мин декан
орынбасары болып эшләдем. Читтән торып уку бүлеге һәм фән эшләре буенча җаваплыйдым. 2008 елда кафедра мөдире итеп билгеләделәр. Инде Казан федераль университеты оешкач, мине башта тәрҗемә бүлеге мөдире итеп куйдылар. 2 ел эшләгәннән соң мин о заманда татар филологиясы һәм мәдәнияте бүлеге, шуннан соң югары мәктәп дип атала башладык. Татар филологиясы, татаристика югары мәктәбе, аннан соң милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе булды. 8 ел дәвамында мин шушы санап үткән структураларның җитәкчесе булдым. 2019 елдан мин хәзер филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының гомуми тел белем һәм тюркология кафедрасы профессоры. Моннан кала бездә инде халыкка таныш булган, ишетелеп килә торган Каюм Насыйри институты бар. Ул чит илләрдә, Россия төбәкләрендә татар телен пропагандалый торган институт. Менә шушы институтны да җитәклим. Татарның милли мәдәни үзәге менә шушы урын. Чөнки без бу урында милли кадрлар әзерлибез. Ел сайын 70-кә якын яшьләр татар филологиясы бүлегенә, тюркология юнәлешенә укырга керәләр һәм ул әлбәттә татар милләтенең киләчәктәге теге кадровый резервы дип әйтергә була. Gözlerimin su dime mина. Devam ettik mi olmaz? Eydi, işini devam ettik. Bilip ki sahifesinde bugün moda ülkesinde tağın bir tanılgan şahsını iske alırız. Ol Yves Laran. Sana bu isim tanış mı? Niçin suyunganını anladım. Bilip ki sahifesi elbette tanış. Biz bir tane bilen dostlar. Onun birinci kolleksiyası Rus sarafanları bilen ilhamlanıp barlığa kelep. Мындай барылышны беркем көтмей, ни өчен икәнен Лилия Гыйззатуллина сөйләп бирер. Чөнки аның әзерлеге Yves Laranнан бер дә ким түгел. Исәнсез. Кием хатын кыз шәхесенә буйсынырга тиеш. Киресенчә түгел. Бу танылган дизайнер, модельер Yves Laran сүзләре. Бүген сәхифәне аның иҗатына багышлыйм. Ул мода дөньясында мөһим һәм шул вакытта каршылыклы шәхес. Yves Laran талантлы дизайнер гына түгел, мода өлкәсенә бик күп яңалыклар керткен шәхестә. Аны үз вакытының даһие дип атыйлар. Шуңа күрә мода яратучылар гына түгел, танылган дизайнер, модельерлар да стиль буенча аның киңәшләренә колак сала. Алар белән бүген мин дә уртаклашырмын. Әлегә Yves Laran мода йортының тарихына күз салыйк. Ул үз исемендәге мода йортын булдыра. Хатын-кызлар модасына бие кунышлы итекләр, смокинг кебек ир-атлар гардеробы элементларын кертә. Yves Laranның карьерасы 50нче еллар азагында башлана. Шулай да мода дөньясында уңышлары соңрак килә. Yves Laran Алжирның Аран шәһәрендә туа. Булачак модельер туган шәһәрендә колледжда, соңыннан лицейда белем ала. 8 яшеннән рәсем ясый. 11 яшеннән театр белән кызыксына башлый. Курчакларга иске чүпрәкләрдән киемнәр тегә, декорациялар ясый. 17 яшендә ул Парижга күченеп килә, рәсем курсларында укый. Шул елны иҗади уңышка ирешә. Аның кечкенә кара күлмәге зур бәйгедә премиягә лаек була. 19 яшендә Yves Laran Christian Dior мода йортында эшли башлый. Танылган дизайнерның ассистенты була. 1957 елда модельерның вафатыннан соң мода йортының сәнгать җитәкчесе итеп билгеләнә. 1 елдан соң үзенең күлмәкләр коллекциясын тәкъдим итә. 1959 елда берничә модель белән Мәскәүгә килә. Беренче тапкыр Мәскәү француз модасы белән таныша. Соңрак Yves Laranның карашы үзгәрә. Ул Dior мода йортыннан китә һәм 1961 елны үз исемендәге мода йортын ача. Параллель рәвештә театраль рәссам булып эшли. Театр, балет, эстрада өчен костюмнар тегә. 80нче елларда модельер авырый башлый. Иҗади карьерасын 1992 елда тәмамлый. Инде модельерның иң билгеле цитатларын барлык. Хатын-кыз өчен иң яхшы кием мәхәббәт. Анда бәхете булмаганнар өчен мин бар. Үз позициясын ул шулай аңлата. Аның киемнәре өченнән дә һәр хатын-кызга бәхет бүләк итәргә сәләтле. Yves Laran хатын-кызларга чалбар кидерә. Аның коллекциялары бик күп каршылыклы фикерләр уята. Әллә тирәдәгеләр каршы булса да, яңа әйберләр уйлап чыгарга курыкмагыз ди ул. Гардероб ул тормыш рәвеше. Берничә модалы комплект алып туктап калу аз. Аны һәр вакыт күзәтеп тору кирәк. Кызыклы жакет күрәсез икән, алырга ашыгыз. Һәр вакыт стильле буласыгыз килсә, ул тормыш рәвешенә әйләнергә тиеш.
Ике тапкыр киеп булмаган күз явын аларлык күлмәкне генә элегант дип атап була. Күлмәк бер генә көн яшәргә тиеш. Бер күлмәкне берничә бәйрәмгә кимәгез. Үзегезне яратасыз икән, мөһим вакыйгаларда һәр вакыт яңа киемнән булыгыз дип киңәш итә модельер. Хатын-кыз үзен һәр вакыт тәрбияләп торырга тиеш. Косметологка йөрегез, күп итеп чиста су эчегез, фитнес белән шөгыльләнегез. Тән матурлыгы сәламәтлекнең төп билгесе ди. Ив Сен-Лоран белән килешмичә мөмкин түгел. Хатын-кызга матур булу өчен кара свитер, кара итәк һәм янәшәсендә яраткан ир-ат булу да җитә. Күзләрегез бәхетле икән, сезгә бернинди аксессуар да кирәк түгел ди. Саный Ив Сен-Лоран. 1966 елда дизайнер хатын-кызларга смокинг формасында күлмәк тәкъдим итә. Тамашачы шок хәлендә кала. Моңа җавап итеп Ив Сен-Лоран экспериментлардан курыкмаскан ди. Сезгә төбәлгән карашлардан да адреналин алып була ди ул. Бүгенгә менә шулар. Сәхифәне шулай ук Ив Сен-Лоран сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Хатын-кыз киемендә иң мөһиме хатын-кыз үзе. Модалы кием киюгенә аз, шәхес булу кирәк. Дизайнерның бу киңәшләрен истән чыгармасак иде. Мин сезнең белән саубуллашам, матур күзләр телим. Bravo!
Ха, біздің зәйтүн басса, сенің бізде тауларда болғаның бар ма? Мен еңе көрсәтірмін деп әтті дей. Зәйтүн абыға бек зор рахмет. Қазір біз Шулуқ Баулы районы Қызыл Яр ауылы мәдениет йорты жетекшісі Ленир Дәулетшин білен әңгіме құрырбыз. Ленир, саумысыз, қош келдіңіз? Қайырлы күн Алмас, қайырлы күн Луиза, сәмісіз. Ирақ араларын яқын етіп келіп, әліншік бізге шындай музыкал күштен әсілі дәртлендірі жіберген Зәйтүн абыға бек зор рахмет. Хәм шундық сеңа бәйләнәс келе. Не үшін бәйләну? Чөнки біз енді біраз мәғлүмет тұқладық. Сен ике нефтші білімің бола тұрып, мәдениет йортында эшлисең. Башта күллият, аннары югары белем. Ничек була бу? Ничек мөмкин бу? Мин 14-нче елда Октябрьский нефть күллиятын тәмамлагач, үзебезнең Баулда НГДУ системасына эшкә кердем. Монда 18-нче елга кадәр хезмәт куйгачтын, инде кайтырга булдым. Үзебезнең авылыбыз мәдәният йортына чакырдылар да, шунда кайттым. Һәм бүгенге көнгә кадәр шунда хезмәт күрсәтәм. Нәрсәләр эшлисез? Biz мәдәният йортында 18 сәнгать түгәрәге эшләп килә. Ничә? 18. Барлыгы аңарда 165 кеше катнаша. Бу авылдашлар инде. Авыл мәдәният йорты безнең менә авылга килгәндә бездә һаман кеше килә авылга, кеше кайта, шәһәрләрдән дә безгә кайталар. Гадәттә бит инде авылдан кеше шәһәргә китә, ә бездә киресенчә авылга кайталар. Димәк, кеше бар авылда? Кеше бик күп, менә бүген. Эш бармы соң? Нәрсә эшли авыл халкы нәрсә белән яши? Шул 18 түгәрәккә генә йөрмидер бит инде. Юк, 18 түгәрәк булса бит инде буш вакытта килеп күңеләшү урыны гына булып тора. Безнең гадәттә күпчелек абыйлар, апалар инде менә укытучылар, воспитательләр балалар бакчасында, ир-атлар инде нефтяной өлкәдә эшли. Шулай авыл хуҗалыгы тармагы да бик яхшы эшли. Тик шулай да син балалар димәк инде сәнгатькә битараф түгел димәк. Син аны сизәсеңме хәйләкәрлеген? Ул барыбер нефтчене ташлап мәдәнияткә килгән әйтмәде. Шакырдылар барды мин дигән була. Бик зур рәхмәт, без әлеге сорауларга яңадан әйләнеп кайтырбыз. Хәзер әле сезнең уйыкбаш бию номерын карап үтәсебез килә. Чөнки сездә талантчылар бар, менә биючеләр дә бар икән. Аларның осталыгына соклангач, тагы нинди юнәлешләрдә түгәрәкләр эшләгән сезнең белән ачыкларбыз. Бүген музыкаль чыгарылышыбызда безнең Баулыдан килгән җырчыларыбыз, музыкантларыбыз катнаша. Теге албарышлар кебек игълан итим әле. Хәзер сәхнәдә Баулы районы Кызыл Яр мәдәният йорты хезмәткәрләре Нәүрүз бию ансамбле Ыйык баш биюе. Булдырдым.
Subhanallah. Kızlarga rahmet olsun. Bir de devlet ansamblinden kim koymadılar deb aytdi. Bu biyu bizge tanış neydi repertuardan alındı? Bu bizning Gos ansambl Aydar Fayz Rahmanovning repertuarından alındı. Mana 18 tugerek deysin. Demek halkның vaqti, qiziqsizchanligi bor. Әлбәттә, бездә менә бию түгәрәкләре дә бар. Без менә бөтен Татарстан Республикасыннан бердән-бер елдан ел созвездие балалар конкурсында катнашып киләбез һәм инде коллективның урыннарда алганы бар. Шулай ук безнең авылда Нәүрүз халык җыр һәм бию ансамбле бар. Без инде бу коллектив белән Чатыртауда, Азнакайда, Иске Казан түгәрәк уен Наш дом Татарстан фестивальләрендә елдан-ел катнашып киләбез. Димәк, авылдашларыгыз үз теләкләре белән катнашам, үз теләкләре белән киләме? Әлбәттә, үз теләкләре белән килә. Без менә һәр ел сайын сентябрь аенда, сентябрь башында инде донабор ясыйбыз. Теләгән кешеләр менә барысы да килә. Һәрбер теләгән кешегә менә теләсә нинди түгәрәк тә бар. Биергә тели икән, бии, җырларга тели икән, җырлый һәм башка кул осталыгын күрсәтә торган түгәрәкләр дә бар. Димәк, сез Татарстанга түгел, Россия, хәтта халыкара конкурсларда да катнашасыз әле. Әлбәттә, бүгенге көндә шулай булып чыга. Аңлашылды. Ни өчен нефть өлкәсен ташлап, иҗади юнәлешне сайлаганың менә хәзер аңлашылды. Әңгәмә барышында үзең шушы юлга, җырга, мәхәббәткә син каян тәрбия алдың? Гаиләдәнме, үзеңнең кызыксыну беләнме, яки башка яктанмы? Минем ул дөресен әйткәндә гаиләдән киләдер. Минем ике яклап та бабай, Илшат бабай һәм Мәхфур бабай, алар шундый теге берсе җырларга яраткан, берсе уен коралларында уйнарга яраткан һәм шуннан менә бәләк чактан ук хәтта бакчада, бәрәңге бакчасында йөргәндә дә мин җырлап йөри идем. Миннән күршеләр көләләр дә иде хәтта шул вакытта. Менә шуннан килгән әйбер, нефть өлкәсендә эшләдем дә һәм инде урысча әйтмешле теге ни майо икәнен аңладым да һәм башка өлкәгә күчәргә булдым. Менә бәрәңге алганда, шул ук муенчада нинди җырларга яратасыз? Әлеге сорауга хөрмәтле тамашачылар, сез ТНВ каналының социаль челтәрләрендә җавап табарсыз. Хәзер без Баулы районы Кызылъяр авылының мәдәният йорты җитәкчесе Ленир Дәүләтшин башкаруында "Сагындым авылымны" дигән җыр тыңларбыз. Баулы халкы бигрәк сәләтле һәм моңлы халык икән. 18 түгәрәк дип, 18 күз алдына китерәсең. Без монда баланы бер түгәрәккә кешкә чакта җыртабыз. Монда 18. Идел аға, туған яғыма таба, бүдірә талларын тибіретіп, құяштан нұрлар ойнатып, шалдулқынларын ярға қаға. Сағындым ауаламны, қайшан қайтырман инде. Сәлем әйтсиген ярыма, әткәйген кәйіме дә, сәлем әйт туғанларыма. Сәлем әйтсиген ярыма, әткәйген кәйіме дә, сәлем әйт туғанларыма. Искә төшә шул чаклар, ярым қалды ерақта. Шатлыкларын балачакның, мәхәббәтем синдә таптым, күңелем сиңа тарта. Сагындым аваламны, кайчан кайтырман инде. Сәлем әйтсиген ярыма, әткәйген кәйіме дә, сәлем әйт туғанларыма. Сәлем әйтсиген ярыма, әткәйген кәйіме дә, сәлем әйт туғанларыма. Сәлем
сөйген ярыма, әткәйгән кәйемә дә сәлам әйт туганнарыма. Талғынғына идел аға, туған яғыма таба. Бөдірә талларын тибіретіп, құяштан нұрлар ойнатып, шалды қыннарын ярға қаға. Сағындым ауаламны, қайшан қайтырман инде. Сәлем әйт сүйген ярыма, әткәйгән кәйімә дә сәлем әйт туғаннарыма. Сәлем әйт сүйген ярыма, әткәйгән кәйімә дә сәлем әйт туғаннарыма. Сәлем әйт туғаннарыма. Әфәрин! Баулыдан келген музыкал күштенешлерге рәхмәт яусын. Біз үз сиратыбызда сүйген ярға, әтиенилерге. Әткәй хатирәләрендә қалды әкияти бала шағым. Әкият Курчак театр шаулығы гастрольләргә бара. Мәскәүдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясаячак. Казанда да бихисап шаралар узачак. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры октябрь айында, ноябрь айының башларында яңа премьералар әзерләнә. Алар белән һәр вакыттагыча мәдәни ярдәмчебез Идел Кыямов таныштырыр. Аңа сүз бирәбез. Исәнмесез мәдәният сөюче милләттәшләр. Мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны спектакльләрдән башлыйк. Әлмәт театрында күрсәтеләчәк спектакльләр турында. Микулайда Сарсас күл авылында япа-ялгыз гомер кичерүче Крәшен агайның бер җәйге иртәдән башлап икенче көннең таңына кадәр бер көне сурәтләнә. Аның гомерен, тормыш көнкүрешен, мәхәббәтен, дөньяга мөнәсәбәтен ачкан, алай гына да түгел, бөтен бер авылның язмышын эченә алган соңгы көне. Тықрық. Балалары буй җиткән ут күршеләрне тықрық кына түгел, 16 яшендә туган үпкә хис айырып тора. Үсмер чак кинәсе шул кадәр көчле ки, өлкәннәр гашыйк яшьләрнең бәхтенә киртә булмакчы. Әмма кыз белән егетнең хәйләсе аталарының еллар айырып торган арасын бик тиз якынайта. Хатын кыз сабырлыгы, сынауларга дучар ителгән яралы язмышлар, шатлыгын да, газабын да үзенә сыйдырган мәхәббәт. Зифа Кадырова әсәрләрендә урын алган темалар. Синсез килгән язлар спектакле язмыш тарафыннан бирелгән бер төрле сынауны ике хатын кызның төрлечә узуы турында бәян итә. Хәзер Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры спектакльләре турында. Илгиз Зәйнеев әсәре буенча куелган Бәби спектакле гаилә белән карау өчен күңелгә үтеп керә торган дулкынландыргыч тамаша. Бу гыйбрәтле әкият безне мәхәббәт һәм тугрылыкка, сабырлыкка, башкалар алдында җаваплылыкка бирелгән сүзеңдә торырга өйрәтә. Спектакль Татарстанның халык рәссамы, сынчы, агач уймалар остасы Әхсән Фәтхетдиновка багышлана. Биографик драма эссенең геройлары рәссам үзе һәм ияләр. Нәкъ менә алар тамашачыларны халык рәссамының уникаль һәм үзенчәлекле иҗаты белән таныштыра. Аның тормыш юлы турында сөйли. Концертлар турында. Пушкин исемендәге мәдәни үзәк Другой Толстой дип аталган иҗат кичәсенә чакыра. Концерт танылган язучы, шагыйрь һәм драматург Алексей Константинович Толстой иҗатына багышлана. 5 сентябрьдә аның тууына 205 ел тулды. Тамашачыларны бик бай һәм мавыктыргыч программа көтә. Ял көннәрендә Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концертлар залында Денис Мацуев «У друзей» дип аталган 10-нчы музыкаль фестиваль уңаеннан концерт оештырыла. Бу Татарстан Республикасы Дәүләт Академия симфоник оркестрының сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты профессор Александр Сладковский һәм күренекле пианист Россиянең халык артисты Денис Мацуевның уртак проекты. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Көз яфраклардан сырык без. Бу җырны да танығансыздыр. Алтын, кызыл, яшел. Нәкъ шул төсләргә буялды урманнарыбыз, бакчаларыбыз, ишек алларыбыз. Кояшлы, яңгырлы, җылы, салкын, җилле, тыныч, әйе, көзнең төсләре генә түгел, холкы да төрле.
Россия империясы шикләрінің ышанычлы форпосты болған Ширмешән нығытмасын біздің ижад түркімеде көріп қайтты. Сәяхәттән соң хезмәттәшебез Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямовның нығытмаға багышлап шигырьдә язуы билгеле булды. Хәзерге минутларда нығытманы да күрә алачаксыз, шигырендә ишетерсез. Пугач явы узган безнең якта. Ата-баба ирек даулаган. 2,5 гасыр вакыт үткәч, бу хәлләрдән бек аз сакланган. Ширмешәндә Пугач өемнәре жансыз шахид булып калыккан. Хәтер генә үпкәләгән сыман акырын-акырын китә халыктан. Пугач безне азатлыкка дәшеп, хөр тормышка өндәп кузгаткан. Билгесез өн миңа дәшә сыман. 2,5 гасыр узгачтан. Пугач килгән, киткән Ширмешәннән. Тарих шулай җайга салына. Бу шигырьне яздым, кунакханә якын булгач, Пугач балына. Ирек өчен шәһид киткәннәргә Аллаһ рәхмәтләре киңдер ул. Тынгы бирми йөргән төнге рух, Пугач рухы. Синдер ул. Безнең Ширмешән районыбызның дан тоткан җирендә басып торабыз. Бу безнең Ширмешән нығытмасы дип атала. Урысча инде Черемшанская крепость диләр аңа. Менә нәкъ шушы җирдән безнең районыбызның тарихы башлана. Һәр көнне күрәсең төшемә. Алай юкмыни? Альберт белән ишрак күрешә башлагач, бүгенгә кадәр бер галимдә төшләрне ни өчен күрүебезне аңлатып бирә алмый. Зигмунд Фрейд төшләр ул безнең аңсыз рәвештә туган теләкләр дип аңлата иде, әмма ул теорияны соңрак кире кактылар. Төшләр турында сөйләшүбез юкка түгел, чөнки хәзер төшләр иленә, төшләр бакчасына сәяхәт итәрбез. Аның өчен бары тик Эрган Иннан күргәзмәсе шаһиты генә булу кирәк. Нинди генә төш күрсәк тә, иң мөһиманың барысын да яхшыга юрыйк. Үзенең картиналарын рәссам Анатолий Холок иҗатын, Коръән язмаларын һәм 15-нче гасыр рәссамы Мөхәммәд Сиях Калам иҗаты белән илһамланып ясыйм. Бүген без төрек рәссамы Эрген Инан күргәзмәсендә. Үзен укыткан профессорга хат язганда, аның күзенә бер бөҗәк чалына. Уенда шул бөҗәкне ясый, ә кулы хат яза. Әлеге җан иясе белән бәйле тема әнә шулай туа. Ә иллюзияны ул төсләр ярдәмендә булдыра. Эрген Инан картиналары төрле техникалар, материаллар, буяулар, чын барлык, фантастика, Азия һәм Европа катнашмасы. Ул кеше һәм әйләнә-тирә дөнья арасындагы мөнәсәбәтләрне күрсәтергә тели. İkona tekniğinin bütün yapısını, Мин иконалар ясау буенча дәресләр алдым. Беренче эшләрем аларга багышланды. Рембрандтның һәм башка рәссамнарның техникларын өйрәндем. Кулъязма, литография, гравюра. Бу технологияларны Мюнхендә үзләштердем. Бүгенге эшләрем нәкъ менә шул техникларга таянып ясалган картиналарым. Төрек рәссамы Эрген Инанның Казанга гына түгел, Россиягә да беренче килүе. Kazan'ı ben buraya gelmeden evvel Казан турында ишетеп белә идем, әмма аны шул кадәр матур шәһәр дип уйламыйдым. Эшләремдә мин еш кына искене яңада итеп тасвирларга яратам. Казан да менә шундый, яңа төзелешләр арасында иске архитектураны күрәбез. Аның эшләре Анкара, Истанбул, Мюнхен, Брэдфорд, Британия музейларында саклана. Һәм ниһаять, заманча сәнгать галереясында аның төшләр бакчасы дигән күргәзмәсен Казан тамашачысы да күрә алачак. İçimizi ısıtan duvarlardaki bu resimleri görmek. Бүген диварлардан әлеге картиналарны күрүебез белән без бәхетле. Алар салкын көзге көннәрдә җанны җылыта. Күбрәкләрнең гомере кыска, тик бу рәсемнәрдә алар әле озак яшәр. Рәссамның барлык эшләре безне уйланырга чакыра. Һәрберебез яшәү дәврендә үзгәрешләр кичерә. Барыбыз да җанындагы курчакны матур күбәләккә әйләндерә алсын иде. Бу күргәзмәгә килүчеләрне әлеге буяулар матурлыгы яңа эшләргә илһамландырсын иде.
Күбәләкләр, шикерткәләр, коңгоз һәм башка бөҗәкләр. Төрек рәссамы Эргин Инан тарафыннан абстракт манерда ясалган бөҗәкләр дөньясы Замоja сәнгать галереясында әле 1 ай булачак. Менә бит әлеге җырда туры килеп тора. Син кайда идең, кайларда йөрдең? Ничек мин сине күрмәдем икән? Җырладык та, биедек тә, шулар да төшләр дә күрдек һәм мөһим чаралар белән дә таныштык. Сау булашыр мизгелләр килеп җитте. Очрашырбыз, ышанам, ләкин кайчан билгесез. Әлбәттә билгеле, без сезнең белән иртәгә шушы студиядә очрашачакбыз, Алла бирсә. Тапшыруны кемнәр алып барачагын сез карагач белерсез. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм мәңгелек дусты Луиз Закиров белән Алмаз Гараев сезнең белән сау булашалар. Киләсе очрашларга кадәр исәнлек бирегез. Алар сиңа, яме? Рәхмәт. Әгәр мәгәр.